Пермь крайында узган сәяхәтебезне дәвам итеп, бүген без сезне Күнгер районы Тортүз авылын алып барырбыз. Татар энциклопедиясы мәгълүматлары буенча бу якларга татарлар Казан ханлыгы яулап алынганнан соң килеп төпләнә. Тортүз авылында 19 гасырда мәчет мәдрәсәсе эшләгән. 20 гасыр башында Тортүз, Бырма, Казаева, Бажуки кебек татар авылларында мәктәпләр ачыла. Татар милли мәдәнияте үзәге эшли. Барысы хакында тулырак Ләйсәнә Садретдинова репортажында. Инде көн азагында без Пермь крайының Күнгер районы Тор авылына килеп төштек. Ничек кенә соң булмасын, безнең милләттәшләребез безне көткән, рәхмәт аларга. Хәзер алар белән бик кызыклы очрашу булачак. Иң беренче билгеле татарлар гамәл стратегиясе китаплары таратылды. Әмма ничек кенә булмасын, иң беренче әлеге төбәкнең тарихы хакында. Авылның тарихы башлана 16 гасырдан. 1550-60 еллардан Казан ханлыгы таркалгач, менә безнең якларга аннан да Казан татарларының да күчеп килгәннәре билгеле, һәм авылның исеме Тортүз дип, Тор елгасы иренгә кыйган урынга урнашкан, һәм шуның өчен Тортүз дип атап йөртәләр, ләкин халык телендә ул Тор авылы дип кенә аталып йөртелә. Тор авылы менә шушы елганың агымына карап үзенең йортлар салуын үзгәрткән, һәм авылга килеп кергәндә бөтен авылларда туп-туры тиз урамнар. Әмма безнең Тор авылының үзенчәлеге бар, монда Бырма урамнар, һәм тиз генә килгән кешеләр безнең әлеге йортларны таба алмыйлар. Ни кызганыч, инде караңгы төшү сәбәпле без авыл күренешләрен төшерә алмадык. 42 ел укытучы, шуның 31 елын мәктәп директоры булып хезмәт иткән Гадилә Шәрип кызы безгә бик тәфсилләп үзе иҗат иткән шигъри юллар белән авыл тарихын җиткерде. Шунда ук монда кабат килү теләге уянды. Вакыт күрсәтер. Ә бүген сүзебез Күнгер районында урнашкан татар авылларыннан җыелган милләттәшләребезнең Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты әгъзалары белән очрашу хакында. Ул да бит бу авыл тарихында беренче тапкыр. Сәламләү бүләкләр алышу хакында җиткереп тормыйбыз. Чөнки шушы төбәк татарларын борчыган сораулар мөһимрәк. Һәр кеше, һәр татар халык кешесе инде үзенең күпмедер өлешен кертергә тиеш дип уйлыйм инде. Просто равнодушно гына китеп ятарга түгел. Монда һәр авылның тарихын язган чагында да. Тарих, гореф-гадәтләр, татар теле, яшьләр. Татар ул үзенеке татарлыгын күрсәтә шул чакта, әгәр үзенеке татар телен югатмый. Бу инде балачактан бирле бу татарлык. Әгәр дә без шундый нәрсә инде Казан белән бергә шушы стратегияне тормышка ашырып, алар белән бергәләшеп эшләсә, без алга таба үзебезнең милләтне саклап калырбыз, телебезне саклап калырбыз инде. Үткәннәрне барлау, аның басмаларын булдыру өчен хезмәт куючылар бар. Мәктәпләрдә татар телен укыту буенча да җаен тапканнар. Телне саклау дип әйткән проблемаларны, бу мөһим мәсьәләләрне сез югары трибунадан күтәрсәгез, без инде татар теле һәм әдәбияты укытучылары һәм шулай ук менә бу төбәктә яшәүче кешеләр һәр көн эшлибез, һәр көн безнең гадәти эшкә үрелгән. Аллага шөкер, biz бу ел 10 класста әдәбиятны укыта башладык. Башка классларда әлбәттә дәресләр саны азрак. Безнең ФГОС таләпләре буенча бар внеурочная деятельность дип әйткән әйбер төшенчә, һәм без татар теле укытучылары дәрес азрак булу сәбәпле менә шул внеурочканы алабыз да һәм укытабыз татар теле һәм әдәбияты. Менә шулай итеп без бу проблеманы чишәргә тырышабыз. Нинди дәресләр белән укытасыз? Менә дәресләр шулай ук безнең күп еллар бик зур проблема булды. Аллага шөкер шулай ук. Менә үткән ел, бу елгы уку елын без бөтенләй яңа дәресләр белән башладык. Бу Сәгъдиеваның, алар барысы да бер линиядән баралар, һәм безгә бик уңай булды ул. 5 класстан башлап, башламыш класста шулай ук безнең тәэмин ителде дәресләр белән. Без 11 класска кадәр безнең җитәрлек кадәр дәресләр бар. Бер линия буенча барабыз. Шәп татар шигырьләрен сөйләү бик шәп авыр. Русча укытырга түгел, хәзер татарча икән, без аны бик әйбәт беләбез.
3 yaşta miniki saf tatarcha сөйләшкән анығым, Rusya bilmәгәне уже 3 yaştan televizor карап Rusya сөйләшә башлады. Безгә җитми татарча мультфильмнар. Баланы без өйрәтә алабыз бары тик менә шушы Шаян ТВ белән генә. ТНВ Яңа гасыр телерадио компаниясының эшчәнлеге Шаян ТВның мөһимлеге хакында күп әйтелде. Бу сөенечле, сораулар бик күп иде. Костюмнар тектерәлмибез хәзер артык. Аннан соң без менә хат яздык. Сездә анда килде, без костюмнар сорап, менә шушы милли костюмнарга дип заявка биреп хат яздык. Ул берәр кабат булырмы, әллә юк сүз генәме? Юк, ул була. Чөнки безнең Татарстан Республикасы хөкүмәте тарафыннан грантлар булдырылды. Грант һәр елны без 10 төбәккә 10 иҗат коллективына костюмнар тектерәбез. Берсе безгә булырмы? Һәм әлбәттә, аның берсе сезнеке булачак. Авыл яшьләренә килгәндә, Иң зур проблема минемчә яшьләр калмыйлар. Китәләр шәһәргә торырга, укырга чыгып китәләр. Авылда эш алмазабы да бар. Школага кайтмыйлар, мәктәпкә акчага бәйледер бары да. Хәзер ничек? Әйдәң җыелабыз. Шундый берәр төрле мероприятие ясыйбыз дисәң, акча бирәләрме? Менә бездә бөтен нәрсә булдырылган дияргә кирәк. Балалар бакчасы бар, 75 урынлык. Мәктәп бар, 11 еллык. Газ килгән. су бар, Су кертелгән. юл бар. Юл, асфальт килгән. Врач общей практики безнең бар авылда. Бөтен нәрсә булдырылган. Авылны гореф-гадәтләрне саклау дигәндә, Гадәтләр күбесе ул икътисад белән бит бәйле. Хәзер печән чакмыйбыз, утын әзерләмибез, чәчмибез, урмыйбыз. Әгәр чәчмисең, син сабан туйны кизгедә үткәрсәң дә ярый, кышкыда үткәрсәң дә ярый, чөнки ул эшләр белән бәйле түгел. Күбесе гореф-гадәтләр шуның белән юала. Бүгенге көндә авыл элекке авыл түгел. Элекке тормыш белән яшәми ул. Шуңа күрә минем уйлавымча, мин аны ничә мәртәбә әйткәнем бар инде, ул авылга таянып кына татарлыкны саклап калу бик авыр. Чөнки ул авыл үзе үзгәрә. Авыл үзе үзгәрә. Аның ул үзенчәлеге битеп бар. нинди матур теләкләр теләр идегез бөтен дөньяда яшәүче татарларга? Бөтен дөньяда яшәүче татарларга бердәм булып яшәргә, бер-беребезне хөрмәтләп, менә яңа елга шушы чирсез генә итеп, матур итеп кереп, исән-сау бергә татарлыкны бетерми, бергә яшәргә иде. Амин. Дәвам итәрбез. Ләйсәнә Садырдинова, Татарлар, Пермь крае.